Самат Шакир, babamның медальләре. Babamның медальләре күп, яңа костюмы тулы. Тик babamның разведчикның терсәктә юк сул кулы. Батырлыгы өчен аңа унлап медаль биргәннәр. Алар шул куркак булмаган разведкага йөргәннәр. Немецлар тылына кереп, тел алып кайткан чакта, бомбалар шартлап яраланган, туктаусыз алда-арта. Менә шунда яраланган babamның сыңар кулы. Таза чакта ничә тапкыр айкаган немец тылын. Ерак илләрдә булган ул, бик күп шәһәрләр алган ул. Яңа батырлыклар өчен медальләр тага барган ул. Мин сыкланып карыйм аңа, баһадир безнең бабай. Әмма үзе бик аз сүзле, мактанмый бер дә алай.